Бөтен Россия халык санын алу 14 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Анда катнашу һәркемнең гражданлык бурычы. Татарстан Дәүләт Советы Рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җанисәпнең мөһимлеге турында милләттәшләребезгә юллаган мөрәҗәгатендә дә искәртте. Хөрмәтле милләттәшләр! Ил буенча халык санын алу бара. Бу чара без, татарлар өчен аеруча мөһим. Чөнки халкыбыз илебезнең төрле төбәкләрендә яши. Татарларның Россиядә сан буенча икенче урынны саклап калуы синнән, миннән, барчабыздан тора. Минем бала чагым Акташ авылында үтте. Рус мәктәбендә белем алдым, рус малайлары белән уйнадым, аралашу нигездә рус телендә иде. Татар әдәби телен мин максатчан рәвештә Дәүләт Советы рәисе булып сайлангач өйрәндем. Депутат язучыларыбызның китапларын укып, алар белән бәхәсләшеп, фикер алышып. Бу аралашулар миңа татарның дөнья тарихында тоткан ролен тирәнрәк аңларга ярдәм итте. Һәм безнең алда торган максатларны да. Тормыш тәҗрибәмнән чыгып шуны әйтергә телим. Кайда гына яшәсәк тә, нинди генә телләрдә сөйләшсәк тә, безнең тамырларда татар каны ага, геннарда хәтер саклана. Кадерле ватандашлар, мин барыгызны да җанисәптә татар дип язылырга чакырам. Халкыбызның киләчәге безнең кулларда.